Элек кызларны кияүгә урлап алып китә торган булганнар. Башкорт кызы Кәшифә белән дә нәкъ шулай булган. Инде киленнәр белән, балалар белән инде 35 ел тордык, Аллага шөкер, бер авыр сүзләрен дә ишетмәдек. Яшәү өчен тәртип тә кирәк, сабырлык та кирәк. 68 ел бергә тордык, бик әйбәт булды. Иптәшем әтәй кебек, аның аркасында авырлык күрмәдем, бик рәхәт яшәдек. Фәрдәгаян абый сугыш чоры баласы. Иркенләп уку бәхете татымы егеткә. Колхоз бригадиры аны көндә урлап эшкә алып китә торган була. Сабан туена барганда, от белән барадыр иде сабан туена инде. Мин икенче кыз белән йөридем. Шунда көтүшкән үземә насип булды инде. Бер-береңне хөрмәт итәргә кирәк. Иң беренче дөньяны да итәргә ярамай, онтырга ярамай, сөяргә кирәк, эшне дә сөяргә кирәк. Канәгатьсезләргә ярамай, канәгать булырга кирәк һәрбер нәрсәгә. Лейла апаның Боек авылына килен булып төшүенә дә 34 ел вакыт үтеп киткән. Төп нигезнең бусагасын атлап кергән көннән әткәй һәм инәкәй белән аңлашып яшибез ди ул. Инәкәй белән әткәйнең булганына бик нык шатмын. Мин инде кешегә сөйләгән вакытта һәрвакыт аларның безнең олы хәзинәбез дип сөйлим. Сенең дә алар һәрвакытта сабыр, гел яхшылыкка гына өндиләр инде. Һәм инде менә мин үзем мәктәптә эшлим. Декрет ялымы ял итмәдем, һәрвакытта да инәкәй балаларны карады. Мин эштә булдым. Лейла апа да тормыш иптәше Рамил абый да укытучылар. Боек мәктәбендә эшлиләр. Мәктәп тулысынча чолгап алган тормышта алар әтигәне ярдәме белән һәрвакыт уңышларга ирешәләр. Без инде әткәй, әнкәй белән 35 ел бергә торабыз. Аларның безгә булуы бик нык рәхәт. Бүтән эшләрне бергә башкарабыз. Эштән кайтканда да тәмле ашлар пешереп тора әнкәй. Хәзер инде үзебездә бабайлар, үзебезнең дә 2 анагыбыз бар. Бик тату яшибез. Рәхмәт аларга. Баяновлар лаеклы ялга чыкканчы Урал колхозында хезмәт куя. Кайнанасының хәер фатихасын, рәхмәтләрен алып калган Кәшифә апа тормыш иптәше Фәрдәгаян абый белән матур гомер кичерә. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.